Газетаны ел сайын яздырабыз. Қолған yok. Күптәннән инде 20 яшьтән мәктәп системасына кіріп киттем мин. Шуннан бирле әгерҗе хәбәрләреннән аерылган юк. Ул вакытта җиңү юлы ягы. Җиңү юлы материалларын бик яратып укыйбыз. Педагоглар тормышы кызыксындырамы? Тормышы да бик нык кызыксындыра. Аннан соң әз генә үзебезнең авыл хәбәрләрендә җибәрештирәм. Бик матур чыга газетагыз. Onlara üsteyim әле. Газетагыз бик матур чыга. 77 ел ничек аталар 78 ел. Һәр 78. 76, 77 барсында укып барам, хәрефендә төшермәyin. Рәхмәт. Анда Родина, сезнең Родина колхозы оешмасы. Мен үзем ветеранныкы. Монда 40 ел яшәйм мин. 46 ел. 48 ел китте монда. Алайсан сезгә Карл Маркс та якын инде. Карл Маркс колхозы. Барсында яратабыз. Ахат Казиев. Педагогларны да, колхозчыларны да барсында укып барабыз. Ясеннән җибенә кадәр. Әле күп еллар менән шулай алдырыга язсын газетаны, танышып барыга язсын, күзләр күрсен, колаклар ишетсен, аяклар җөрсен. Әгерҗе хәбәрләреннән ойырмасын, Хозай. Ойырмасын. Рәхмәт Миләүшә, һәрбер хәзеребезне үтәп торасыз. Бик зур рәхмәт редакциягә.